Исәнмесез, эфирда Җомга көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Трамвайларда йөрү бушлай булачак. Җиңү көненә багышлап ветераннарга бүләк ясадылар. Банкларда проблемалар дәвам итә. Спорт банкында да вакытлыча хакимият билгеләнде. Азатлык мәйданында шәһәрнең барлык янгын сүндерү машиналары җыелды. Ни өчен хәбәрчебез белеште. Шәһәрдә авариялы юлларны ямау 15 майга тәмамланачак. Инде 9 майдан соң автомобиль юллары предприятиясе эшчеләре асфальт калтамын солдырып җитте ремонт эшләренә керешәчәк. Бүген Тынычлык проспектындагы чокыр-чакырларны ямыйлар, юлчылар башкарма комитет белән алдан килешенгән график буенча эшли. Юлларны төзекләндерү эшләре көзгә кадәр дәвам итәчәк дип белдерделәр автомобиль юллары предприятиясендә. Ишегаларында чокырлы урыннар күп булса, шәһәрдәшләр дә мөрәҗәгать итә ала. Безнең народный контрольлар белән килеп чыга ямышлы ремонтлар, народный контрольгә залар, аларны эшлибез. Ишу була безнең заявкалар, внутренний кварталны ямышлы ремонтлар. Аларны срочным хәлдә решать итәргә тырышабыз. Исполком кушу буенча. Исполком кушу буенча и управляющий компанияларның үзләренең дә заказлары була. Россия банкы Спортбанка кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы вакытлы хакимиятен кертте. Кредиторлар таләпләрен канәгатьләндерүгә мораторий салынды. 2017 елның 28 апреленнән кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы дәүләт корпорациясенә 6 айга банк белән идарә итүгә вакытлы хакимият функциясын йөкләде. Вакытлы хакимият эш алып барганда банк акционерларының һәм идарә органнарының вәкаләтләре туктала. Россия Үзәк банкы хәбәрендә банкның финанс хәле тутырыксызлану, шулай ук социаль челтәрләрдәге һөҗүмгә дә бәйле дип җиткерелә. Мораторий кертү карары Спортбанкы җитәкчелегенең активларын гамәлгә кертә алмауы белән бәйле. Тукай районында язгы кыр эшләре бара. Бу көнгә уҗымнар 9000 гектардан артык мәйданда тукландырылган. Бу 70%-ны тәшкил итә. Ә күп еллык үләннәр буенча күрсәткеч 50%-ка якын. Тукайлылар шулай ук уҗымнарны, күп еллык үләннәрне һәм пар җирләрен тырмалауга керешкәннәр. Чәчү орлыкларын әзерлиләр. Язгы кыр эшләрендә Тукай районының 46 фермер хуҗалыгы һәм 12 авыл хуҗалыгы предприятиясе катнаша. Техникага килгәндә республика буенча язгы кампаниягә бу көнгә 10 меңнән артык трактор ремонтланган. Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы һәр елдагыча техника куркынычсызлыгын катгый үткәрә чакыра. Убедительная просьба, особенно во время месячника безопасности, при проведении весенне-полевых работ, соблюдать требования охраны труда, использовать сельхозтехнику только при наличии наряда, только по указанию руководителя, и не оставлять технику без присмотра, тем более самоходную технику. Обеспечить хранение сельхозтехники. Бүген шәһәрдә резервта булган янгын сүндерү техникасын да кулланырга туры килде. Азатлык мәйданында коткаручылар техникасы күргәзмәсе узды. 30 апрельдә янгын сүндерү хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен уздыра. Шул уңайдан Чаллыда беренче тапкыр янгын сүндерүче техника күргәзмәсен оештырдылар. Югары класслы янгын булганда азатлык мәйданындагы барлык техниканы эшкә җигәргә туры килә. Әмма еш кына 1-2 состав белән чикләнәләр. Мисал өчен бу машина 7000 кешегә хезмәт күрсәтә. Бикләм посты резервында тагын 2 автомобиль бар. Коткаручылар 9 тракпунктка хезмәт күрсәтә. Юлларда әйбәт, машина бөтен җирдә дигән проходимость әйбәт. Бөтен җирдән үтә. Безнең авыллар күп җирдә генә авылларга асфальт үткәрелмәгән. Бу машиналар бик әйбәт җайлаштырылган андый җирләргә и минем районда тагын бар урманнар һәм басулар. Ә менә бу кечкенә машинада шәһәр ишегаларында хәрәкәт итү җайлы. Ул Чаллыда бердән-бер. Бары тик бу техникада гына 50 метрлы янгын сүндерү баскычы бар. Шәһәрдә биек биналар саны арткан саен баскычның да озынрагы кирәк дигән сүзләр ешрак кабатлана. В связи с высотными зданиями, тем более, вы знаете, у нас 25 и выше этажей сейчас, которые строятся, там уже минимально должно быть 70-ка. Мы, конечно, очень дорогая, 1,5 миллиона евро оценивается. С депутатами Государственной Думы и Государственного Совета рассматривался этот вопрос на республике, и мы получили 50-ку. Әлегә янгын сүндерүчеләр икенче ысуллар куллана. Бәйрәм уңаеннан республика Чаллыга яңа автомобиль дә бүләк иткән. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар.
Бүген кайбер проспектларда автомобиль хәрәкәтенә чикләүләр кертелде. 3000-гә якын шәһәрдәшебез җиңел атлетика буенча йөгерештә катнашты. Эстафетаны җиңүнең 72 еллыгына багышладылар. Ул Россиянең күп кенә шәһәрләрендә узды. Шылыда гадәттәгечә бу чарада мәктәпләр, югары һәм һөнәри белем бирү учреждениеләре, оешмалар катнашты. Безнең лицей ел саен катнаша һәм безне алалар, кем лучше бигрәк тә яхшы зачетларны бирә. 3 майдан 9-на кадәр бөек ватан сугышы ветераннарын, тыл батырларын, аларны озатып баручыларны трамвайда бушлай йөртәчәкләр. Бу акция җиңүнең 72 еллыгы уңаеннан оештырыла. Трамвайда барганда үзең белән әлеге статусны раслаучы документ кенәгә булырга тиеш. Май бәйрәмнәрендә пластик савытларыгызны табигатьтә ташлап калдырмагыз. Чаллының 23 мәктәп укучылары яңа эко-проект тәкъдим итәләр. Алар табигатьне пычратмас өчен үз мәктәпләрдә тотылган пластик стаканнарны җыя башлаганнар. 3 ай эчендә генә дә 2000-гә якын савыт җыелган. Бу табигать өчен дә файдалы матди яктан да. Чөнки аларны кабат эшкәртеп яңа әйберләр ясарга була. Киләчәктә эко-активистлар бу эшкә башка мәктәпләрне дә тартырга ниятлиләр. Акциягә стаканнар күп кулланыла торган предприятие, оешмалар да кушылачак. Сез дә май бәйрәмнәрендә пластик савытларыгызны табигатьтә ташлап калдырмагыз. Якынлашып килүче бәйрәмнәр белән мин дә сезне котлыйм. Ялларыгызны файдалы һәм күңелле үткәрегез. Сау булыгыз.